Идел елгасы белән әйләндереп алынган Свияжск шәһәре һәр вакыт тарихчылар һәм сәяхәтчеләрнең игътибар үзәгендә. Свияжск шәһәр утраучыгында Вербицый сад Бермәнчек бакчасы 3-нче Республика Керәшен православ мәдәнияте фестивале узды. Тулырак алдагы язмада. Быел фестиваль 3-нче тапкыр оештырылды. Әйтеп үтәргә кирәк, табигатьнең җылысы азрак булса да, һәр катнашучының йөрәк җылысы сизелде. Татарстанның бик күп авыл калаларыннан һәм тирәк күршеләрдән дә әлеге фестивальдә катнашырга теләк белдерүчеләр шактый булды һәм һәрберсе үзләренең кабатланмас репертуарлары белән килгәннәр. Быел biz инде башкарак масштабта алдык. Biz Татарстан буенча төрле районнардан төрле милләтләрне менә шушы халыклар дуслыгы елы игълан ителгәннән соң без шушындый идеяны алга сөрдек инде. Шуңа күрә безнең бүген монда Кукмара марыйлары да һәм чуашлар да, кайбы чуашлары да бар, утмуртлар да бар, мордвалар да бар. Шуңа күрә biz бүген менә шушылай итеп барыбыз да менә Свияга утравына җыелдык. У безнең гаиләләрдә генә сакланып калган менә шушы православ мәдәниятне күрсәтү дигән төп идея инде ул безнең. Бу фестиваль рухи безнең дини әсәрләр башкара торган бәйрәм. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге шул, безнең православ динендә булган безнең Идел буе халыкларының вәкилләре килде. Әлбәттә, дини сәнгать ул безнең гомуми сәнгать безнең бер зур гына бер өлеше, һәм дә үз телләрендә шул дини әсәрләрне башкарырга мөмкинлек биргән бәйрәм. Бу юнәлешне үстерә торган бәйрәм. Казан каласыннан, Татарстанның Чистай, Зәй, Кайбыш, Мамадыш, Кукмара, Түбән Кама, Питрәш районнарыннан матур төркемнәр, олы яшьтәге түтиләрдән алып, республиканың төрле балалар коллективлары да фестивальдә иман җырлары җырладылар. Һәр бер якның үз көе, сүзләре, ләкин алар барысы да Аллаһны зурлау, данлау. Бүтән бер кемдә дә булмаган уникаль җырлар яңгырады. Керәшенская культура это время, это культура особенная, она сохраняет с одной стороны. Зур мәдәниятебез өчендә Керәшен мәдәнияте үзенчә аерым бер урын алып тора. Бер яктан ул христиан юнәлешендә бара, икенчедән иске татар тормышы юнәлеше, телне, элеккеге көнкүрешне саклау кебек юнәлешләрне алып бара. Әлеге бәйрәм Идел буе регионында яшәүче милләтләр өчен кирәкледер. Иргун, хаклы Татарстан. Бүгенге бәйрәмгә без алып килдек. Менә скоро безнең Троица дигән бәйрәм була, религиозный праздник. Шимек динләрендән шимек. Менә без шул шимекне күрсәтәбез. Иртән торып без аны иртән генә түгел инде бер атна алданрак хәзерләнәбез. Бу шиштартабыз, ниттәбез инде хәзерләнәбез инде. Сыра кайнатабыз. Обязательно безнең чуашларның сыра инде ул. Аннан инде менә иртә торып электен инде ул яшьләр урманга барганлар. Урманга барып, алар инде теге кленовый веноклар ясаганнар. Аннан яшьләр урам буйлап җырлап, менә шул венокларны суга ибәргәннәр инде. Якып инде менә белешергә нәрсә көтә миңа? Киләчәктә нәрсә була менә? Нинди җырлар җырлаганды күрсәтәбез. Аннан менә алар нидән зираттан чыккач, менә бөтен халык йыелып, шуны зур хоровод ясап, шу җырлаганнар, менә шул җырларны җырлыйбыз. Аннан шу яшәп йибез такмаклар белән. Шумбрат Келгама Ялгат, Шумбрат Татарстан. Безнең ансамбль бик уникаль. Идел буе халыкларының әсәрләрен 5 телдә башкарабыз. Бүген мордва телендәге программабызны алып килдек. Әлеге программа Чирмешән районы фольклоры буенча эшләнелгән. Әлбәттә, Бермәнчек ансамбле егет-кызлары фестивальнең хуҗалары, бәйрәмнең иң матур бизәкләре. Аларның иман җырлары күңел кылларын тибрәтә, биюләре йөрәкләрне җилкендерә. Чынлап та Свияжск утраучыгында Бермәнчек бакчасы чәчәк атты. Катнашучыларның барысына да диплом белән истәлекле бүләкләр тапшырылды.
Фәннур Хәсәнов, Ерик Хамидуллин, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.